Yapon яңалыклары белән мин Гөлнара. Мин Алсу. Менә бер көнне генә барып кайттык Ширасуна дигән тауга. Ширасуна. Менә бу Ширасунадан төшкәч күренә торган Музури дигән күл. Шуны куйдым әле. Тау куймадым бу юлы. Күл куярга булдым. Матур шундай күл белән. Әйе, шундай бик матур инде, зәп-зәңгәр кара, зәп-зәңгәр булып тора бит ул. Бу Ширасуна тауы 100 тауга керми, 200 тауга керә. Япониянең әле 100 генә танылган 100 тауыннан тыш 200 тауы да бар, 300 тауы да бар. Танылган иң бөек 100 тауы да бар, төрле-төрле таулары бар инде. Менә без хәзер бер 100-не бетергәннән соң уйладым да менә 200-гә дә меним әле дип, менә хәзер 200-гә дә менә башладым. Бетми Менә икән бүген бу тема бетми. бетмәй, бетәсе юк. Шундай бу менә 100 тауга менерлек, 100 тауга керерлек шуңа дип бик матур тау инде. 100 тауга ниткеп кенәгәннәрдер аны. Бик матур, бик ошады инде. Һава торышы да бик матур иде. Һава торышы матур булгач, матур күренә инде ул тау. Менә Барлыгы ничә тау бар микән? Барлыгы күп меңнәрчә. саны да юктыр. Мгм. Бу Татсу якларында Гумма префектурасына керә. Биеклеге 2140 метр. Бер генә юл бар инде менә торган. Өсте менә яртысын меңнән соң күренә башлый инде. Менә 360 градус панорама анда. Шундый әллә кайларга хәтле Китай слауларына хәтле күренә. Фуджисан күренеп тора. Менә бер көнне генә сөйләшкән Акаги тауы шул хәтле бик матур булып күренеп тора иде инде. Ах, мәйтәм, яңадан барасы килә дидем инде. Анда тагын бер әби белән бер мамай менгән иде. Алар карта белән генә утыралар инде. Монда шушы микән дип аңышмыйлар инде тауларның кая икән. Эх, мәйтәм, монда түгел бит инде. Дөрес әйтмиләр дип. Аннан соң артка караган идек. Артта анда теге Наива сан күренеп тора инде. Наива тагы теге өсте тигез. Шундый бик күренеп тора инде. Яп-якын өстендә теге өй дә күренеп тора аның. Тау Тау өе. Тау өе күренеп тора иде инде. Менә шундый матур инде. Менә мин рәсемгә төшердем. Бик матур инде. Аннан соң төшкәч, менә бу күл күренде инде. Ә без төнлә белән менгән идек бит, күренмәгән иде бу күл. күл. Менә бу күл инде. Бу Ай. Мазури күле. Менә бу әле мен брошюраларында кайттым әле шундый. Шундый бик матур икән ул. Анда шундый теге чәчәкләр ата инде. Менә бит Япониядә шундый һәрбер ни җирдә барсаң, шундый брошюралар. Ой, күренми. Ай, күрдә матур шундай. Тагын барасы килде инде менә бу тауларга инде. Күлгә барырга булдым инде яңадан. Күл тирәли төрле маршрутлары бар икән аның. Бик күп инде. Бу тау гына түгел. Менә без тауга мендегәндә, бу күлне әйләнеп чыгарга була, шулай тау тирәли менә. Шул мәйдан инде менә. Фотодан күренә бит инде. Әкәмәт бик матур инде. Чәчәкләр төрле ата инде. Ел фасылына карап. Ай. Шуннан төштек тә киттек онсыңнар әкәмәт инде. Онсыңга кергән генә идек. Карыйм ни, фотография тора инде. Элекке фотография теге императорның. Элек менә 32 ел элек килгән булган икән. Мәйтәм, әле укымадым да инде, өстә үк тора бит инде. Мәйтәм, ниме? Әле мәйтәм, тауга менгән микән? Әйе, тауга менгән ди. Без менгән тауга менгән икән. Төшкәндә как раз бу онсыңга кергән инде. Менә безнең юлдан инде. Без шуның юлыннан йөрдек. Шул Ай. якларда Кусацу тауы күренеп тора иде. Бик Шундай яратам мин ул якларны. Шундай ни анда минем өчен ностальжик. Онсанлары бик әкәмәт инде. Әлемнән ерак түгел елгада урнашкан онсын бар икән. Бушка инде. Узган диңгездә дип аңлаткан идең бит, әйме, теге Изуя Алар диңгездә иде, менә монысы елгада. Шундый матур, менә күрсәгез барыгыз. шундай матур. Рәхмәт, Шират матур булды. барган хәтле булдык. Барган кебек булдык. Әйе. Җәйге ялларда узып китте. Ни арада. Һәм бүген Бессо, япон телендә Бессо
villa була инде, икенче йорт, ял йорты. Ял Öýe. йорты турында сүз барачак. Япониядә барлыгы 195,405 сом бар икән. Эс шутлана инде. Японнар өчен. Эс кешедә 5 су бар икән. Дача инде бу, эме? Дача. Дача инде, дача. Дача ял йорты була инде. Yol yurtu bütün nişiktir. İkinci yurt mu? İkinci yurt. Икенче йорт вилла диергә була инде. Һәм кайбер японнар бу эссе җәйне урманда, тауда үткәрә. 5 су өчен урман, тауны сайлый. Күбрәк диңгезгә караганда. Күбрәк тауны яраталар инде японнар. Бу җәйге йортларда кондиционер да булмый. Шул кадәр рәхәт һава урманда, шундай рәхәт менә. Без бит инде күз алдына да китерә алмыйбыз, әмма кондиционерсыз яшәп булмый дибез бит инде. Менә анда була. Бу ял йортларында. Daşalar bitinde anda yeşilçe üstürü için kullanırlar. Emanda yol yürütür için gene indi. Daşalar. Әйе. Әле бу дачаларны име, ике гаилә, яисә 3 гаилә хәтта шулай алучылар бар икән Япониядә. Кыйбат булганга күрә инде. Уртаклаша алалар һәм бергә җыелалар, яисә чиратлап кулланалар инде. Менә вакыты булган кеше һәм акчасы булган кеше өчен генә идеаль инде ул. Анда гел ремонт кирәк, анда гел ул бит инде агачтан була, урман эчендә була инде ул. Урманда булгач, я кош киләме? Бал кортлары ясап куя шундай. Аны бит әле алдырырга кирәк име? Сезгә дә ясамадымы? Сездә дә булды бит име шундай? Аны алдырту шундай кыйбат. Bizga meriga mürajaat etdik, алар буш калдылар. Mürajaat etken idek менә частныйларга. Килә алмыйм дип әйтте инде, шуңа тек каты чыккан икән. Кырт чаккан инде бик каты килә алмады инде. Менә киләм дип әйткән иде, кырт чаккан килә алмады. Шуннан соң мэрига шалтыраттык, алар бушка килеп алып киттеләр менә. Шундай куркыныч яшәйме? Төнлә киләләр алар. Төнлә алалар. Көндез килделәр безгә. Скилде. Мен шулай ишеткән идем, менә төнлә килеп, йоклаган вакытта инде караңгыда алалар инде аны. Көндез килделәр дә, алалар да. Өйдә идегезме соң вакытта? Өйдә идем, мин генә өйдә идем. Бик тиз алалар алар аны. Инде аларның приборлары инде башта яндыралар инде, исләр чыгаралар. Төтен чыгаралар име? Хөкүмәт 2031 елга кадәр илнең 35 милли паркында кыйммәтле курорт кунакханалары төзү планы турында игълан итте. Ләкин кайберәүләр яңа кунакхананың әйләнә-тирә мөхиткә һәм башка туризм бизнесына йогынтысы турында борчыла. Ни өчен 2031 ел сайландымы? Чөнки ул милли парк системасының 100 еллыгын билгеләп үтә. 2031 елда 100 еллык икән милли парклар системасына. Шундай милли парк иттереп төзү башлаганнар димәк. Менә бу тиләр, Менә бу озоннар инде, Камикочилар. 35 дигән бит име? 35 милли парк. Кенә икән бөтенесе барлыгы. Шулай да? Шулай да алар бик күп менә бу ул система Никко нигә керә бит инде. Ул Никкога керә. Никкода анда бик күп бик күп инде ул ниләр, парклар. Алар шулар система берәү дип саналалар инде. Никко милли паркы. Бу проект ни була инде менә Хоккайдодан алып, эме Окинавага кадәр менә нитеп киткән бу бөтен архипелаг буенча. 35 паркны шулай иттереп, туристик иттереп ясарга телиләр димәк. Анда бит туристлар килми. Японнар өчен бит бу. Японнар күбрәк японнарның күп йөри торган җирләре. Чит ил кешеләре дә килә башлый димәк. Озыга барган икән бит. Озыда да юлларны киңәйтергә телиләр икән, ул басмаларны, әйме? Киңәйтеп анда нәни белән инвалидный коляска белән кирерлек ясарга телиләр әкәнсә. Шундый менә люкс бит инде бу. Анда шуңа
Onda bit birinçikde mine öz aýaklaryňda gana kirip bula turgan jeri bit indi buňça. Mine hazır Mine halas bilen de kire invalidlar turgan da bar situatsiýa bolaşar, diýme? Eýe. Nişe geýbet. Eýe. Şunu goýgartalar ema şunday. Yaponiýa 2024-nji ýylyň 1-nji 6 aýynda ilkiýe garaganda köprek şit il turistlary kabul etdi diýen edik bit indi mine. Köpler Tokioda hem Osakada bular eken. Bu turistler. Maksat köprek Osaka bilen Tokioda bulalar. Maksat bilen milli parklarga da baruşylar sanyny köpeýtdi. Hökümet şit il turistlary lüks oteller üçin tülerge ezdir diýip sanaýy. Bu şit iller üçin de eken bit. Biziň üçin Japonlar üçin gene tugul, şit iller üçin de. Mine Yaponiýaga şuplap çagardylar ema, Yaponiýaga boy turistler kile demek. Alar mine okşalaryn Alar tülerge üçün rizalar. Olar üçin şunday lüks kunakanalar, şol milli parklarda da tüzerge ulylar indi. Lekin milli parklar ýonunda turuşy kişi biznesiniň goýbir hojalary zur kunakanalar ýasalsa, klientlaryny ýogaltyrlar diýip, klientlarybyzy ýogaltyrбыз diýip birşiler. Goýbirewler zur kunakana tüzü milli parkka ziýan kitirirgen mümkindi. Şulayda goýbirewler öz ülkelerinde turistlaryň kilegini görüp şatlanularyny aýtdylar. Bu milli parklar ilniň iň matur ülüşi, lekin turistlaryň barysy da bu turada eli bile bitirmeýär. Näşinlap mine min toýargan bulara aýtalam, şunday bit matur indi. Munda Tokio gana tugel. Tokio ýoramlary binalarga Osaka barýan gana tugel, Tokio gana tugel. Mine Yaponiýanyň iň matur jeri bit endi ol ema, ul parklar, ul mine sen ýürgen. Matur jeri. Aýe, mine sen aňlatasyň bit endi mine. Yaponiýanyň ýaşyryň asyl taşlaryn turistlaryň bilmegen eskitki şerlerini mine alsu, tau bilgişi alsu bizge ýöredip bara indi o. Rahmat. Bilir üçin bizni garap baragys. Yaponiýanyň iň matur jerlerini aňlatabys bit. Turistlaryň bilmegen. Sekret bular, sekret. Elle goýdarga baraçakpyz olar birsem. Tağı da ema, ele tağı 200-300 isim bit anda. Bek köp. Mine bu ozyna kandap aýtgan edem äle şunday tiraşyr. Ýoňartalardyr äle alar näme? Ýoňartalarmy tege ýoňa şuluk. Tege ýoňarys bolsa niteler bit, özgerteler, ýoňasyn bastyralar diýendäй. Ýoňartalar. Dünýada hamanda işläp kilişi iň eski kompaniýa. Maňa iň burungy da diýerge bolar endi mine. Iň burungy kompaniýa Kongo Gumi diýen kompaniýa. Tüzülüş kompaniýasy. Bu gıybadethanalarını tüzü kompaniýasy bolgan. 578 ýylynda kurulgan. Osakada. Osakada uyuşkan bu kompaniya Kongo Kumi. Bu biznes 14 gasyr dawamında säwde etken hem 2006 ýylga kadar dünýäde iň eski aile biznesi bolup durgan. Kongo Kumi 1428 ýyllyk bir kompaniýanyň sirlerinden birisi, anyň sığılmalylygy. Örnek getirip, 2-nji bütün dünýä suguşy wagtynda gıybadethana tüzü biznesi ziýan görgende, suguş wagtynda bitinde gıybadethana bir kişiге de kerek tugel. Kompaniýa tabutlar tüzüge köşe. Sığılmaly. Ol tabutlar tüzüýünde gel kereginde mi kişi gel ölüp tura bitinde, gel de öle. Hem ol şonday mene Kongo Gumi oňaşlary şulay ok tuturukly tarmakda işläwiniň ýaxşy ideýa bolan görsetdi bütün dünýäge. Tuturukly biznes. 2006 ýylda firmany Yaponiýanyň iri tüzülüş kompaniýasy Takamatsu sotup aldy hem Kongo Gumi ýardymçy kompaniýaga kirtildi. Mine dünýädäki iň eski kompaniýalarynyň birinçi 5ge kirgen kompaniýalarynyň barysy da Yapon kompaniýasy. Any da tekşirdim. Aýdyp goýýan mine. Anyň statistikasy birinçisi Kongo Gumi, Japan, Yaponiýa ýazılan, construction diýip ýazylgan, tüzülüş. İkinci oranda 705 ýylynda kurulgan Nishiyama Onsen Keiunkan, Japan. Bu Yamanaşi'daga. Bilem. Bu da gaýla biznesi hamanda. Bu bit hamanda işli turgan bizneslardan söz baramında. Üçinçi oranda
Иң иске, иң борынгы инде, буларга борынгы дияргә кирәк. Инде булар бурынга. 717 елда корылган Коман дигән отель, тагы отель менә. Отель менә тотрыклы эшләр икән булар, кунакханәләр име. Беренче 5 Япония, аннан соң Австрия бара, ресторан икән. Моңа барырга кирәк. 803 елда корылган ресторан һаман да эшли икән. Бу ресторан. Санкт Питер Стивс Кулинариум дигән ресторан. 6-7 урында Германия, вино, шарап. Франция бара инде анда менә мин. Тагы Япония килеп чыкты менә. Дини әйберләр сата торган фирма. Аннан соң Англия, тагы Япония, тагы төзелеш, Накамура Шажи дигән. Франция вино, тагы Япония. Шундый күп Япониялар күп шундый менә. Тотрыклы эме, шул еллардан бирле. Шул еллардан бирле менә тарихны тоеп яшисең, име яныңда барысы да якында, менә янына узып китәсең бит инде ул фирманың. Без барган идек бер гыйбадәтханәгә, анда ремонт бара иде инде. Ремонт булганда бит дивар ясап куялар. Кеше күренмәсен инде теге. Анда язылган иде менә бу. Шул вакыт күргән идем, Конго Гуми дип язылган. Ни инде диварында. Монда языла бит кайсы фирма ясый, кайсы. Шундый тарих менә, тарихны тоеп яшисең, менә булар юк ителмәгән, оныттырылмаган име? Мөмкинчелек бирелгән бит инде. Менә бездә нинди компания бар? 100 еллык компания да юк. Тарихи әсәрләр дә юк име? Һәйкәлләр дә юк. Безнең тагы бер яратып йөри торган бер кибетебез бар. Аның ишегендә ни дип язылган? Since 1598 1598-дән бирле дип язылган. Шуны күргәч шундый вау дисең инде, шундый тарих дисең инде, менә шундый кибеткә керәсең бит инде. 426 еллык кибет. Монда да язалар бит инде 1930-дан бирле дип язылганнарга да шаккатасың бит инде, диме? Тарихи нигә керәм дип инде, менә шундый язуны күрү. Шапыр күрдем шундый инде Япониядә. Бушка яшәмәгәнбез икән дип аңлый инде кеше, менә шуның хәтле гасырлар узган һаман да дәвам итүнең күрүен өмет бирә бит инде кешегә. Җимерелмәгән, юк ителмәгән. Шуңа кеше дә тырыша, мин дә бер нәрсә эшлим дә калдырыйм диеме? Миннән соң да менә ничә 14 гасырдан соң күрсеннәр дип. Ярарлансыннар дип. Бу атнаның Япон яңалыклары шуның белән тамам. Карап бетергәнегез өчен зур рәхмәт. Сездән комментарийлар көтеп калабыз. Кайдан караганыгызны да языгыз. Лайкларга онытмагыз һәм безнең каналга язылыгыз. Минем каналга да язылыгыз. Киләсе җомга көн кич белән яңадан күрешкәнчә хәтле сау булашабыз.